Кеше гомеренең иң күркәм чагы ул балик булып, матур чәчкә сыман аткан 18 яшьлек вакытыдыр. Бүген нәкъ шушындый бәйрәмен гүзәл кыз бала Фатхуллина Юлия Фәрит кызы каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны әбиләре Роза Шыкуровна, Фәридә Хәмидулловна, апасы Гүзәлия гаиләсе белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 2003 елның 15 октябрендә гаиләбез күгендә якты йолдызыбыз булып Юлиябыз дөньяга аваз салды. 18 ел күз ачып йомганчы үтеп киткән. Инде кызыбыз 11 сыйныфны тәмамлап Мордовияның педагогия университетына укырга керде. Укырга да, иҗат ягына да бик булган кызыл. Бихисап грамоталарга ия. Алтыныбыз әбиләренең беренче ярдәмчесе, үзеннән соң туган сеңелесе Аминочкасы өчен ул икенче әнисе сыман, олы апасы да, беренче киңәшчесе дә булып яши белә. Балабызның хәленнән килмәгән эше дә юк. Эшчән, тырыш кызыбыз бер эштән дә баш тартмый. Мәрхәмәтле һәм олы күңелле булганга күрә ул сайлаган һөнәрнең чын иясе булачак Алла теләсә. Татлы алмабыз, Юлиябыз, син барыбызның да олы горурлыгы, шатлыгы һәм бәхете дияргә кирәк. Сиңа карап сокланабыз, күзләребез тимәсен. Сине бик күпләргә үрнәккә дә куябыз. Алтын чигебез, яшьлек чорыңның иң күркле вакытына кердең. Без сиңа бар хыял максатларыңа да ирешергә телибез. Ихлас сөю һәм мәхәббәт татуыңны, якыннарыңның яратуын тоеп яшәвеңне насыйп булсын дип соралабыз. Гел шундый ук гадел бул, юлларыңда начар кешеләр очрамасын. Барасы җирләрең якты, ә инде илтәчәк юлларың туры булсыннар. Без сине барыбыз да бик яратабыз. 18 яшьтә чәчкә аткан гөлдәй алсуланып тора йөзләрең. Бәхет кенә тик таратып яши шатлык нуры сибә күзләрең. Сулар һавам, йөзәр суыбыз да, горурлык та балам син безнең. Үлчәп кенә әйтәсең һәр вакыт, кирәклесен генә син сезнең. Янәшәңдә атлап барсын һәр чак, ата-ана кылган дугалар. Синең сыман михрибанлы балам бик сирәк кешеләр булалар. Үсеп җитеп китәр чагың булыр, тик әлегә тор син янәшә. Безгә кирәк, безгә терәк булып, алтыныбыз һәр вакыт яшә. Кадерле Юлия, якыннарыңның бар теләкләре дә чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп ал инде. Сезне ишетмим, бу җыр балалар өчен. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Ağaçta bit üser üçün damarın suzan. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Alkışlar balalarga. Ulu bulsa bay bulayır diyen burungular. Kız üstergen aşılardı ıcımak kapkalar. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Yaşagırsız kuvanışta, isen sağ bulun. Tırsın idi tırma
Turmuşuğuz bäxitge tula. Saf şeşkelerim, bäxit kuşlarım. Turmuşda zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bäxit kuşlarım. Turmuşda zor dayanışım, siz balalarım. Turmuşda zor dayanışım, siz balalarım.